Canım, biz bu yıl qaysi ilge yol itirge varamız? Menin de çimadanı jiya başladım. Yol itirge? To'xtali, mында top klip topshiruğini boshlarga vaqt. So'ng alaysa ida boshlayıq. Efirda top klip ham biz Gulnaz Ham Nilsur Sharipjanovlar. Bugün biz jırşılarımızın qaysi ilge yol itirge yaratıların aşıqlarımız. Ishtiq. Bu atnada biz kelesi jırşımız bilen so'bullashirga majburmiz. Ashulanma endi. Uңышылар сиңа dostum. Яңа клиплар белән янәдән бирегә көтеп калабыз. Top klipning eng dulqinlantirg'ich mezgili. Premyera qarshi olamiz. Soqina qoldim Jagajil do'starxon shashing'a Hislarga boyirib ulgurdim Bu yo'li tugilma shashilma Jonimni qo'g'ilib yondan Yürekə bayırıb, sağışdan bayırıb Dünyanın şiddinə yol aldım Dünyanın şiddinə yol aldım Soqina endashdim So'zlardan ernilga bir tutam Aytilmay qolgani mangulik Men seni harmonda yaratam Jonimni qo'g'ilib yondan She
Куба, Доминикана, Болгария, Дубай, Türkiye. Әллә мине шушы илләргә алып бармакчы буласыңмы? Юкла. Бу Хайретдиновларның иң яраткан илләре икән. Әйе, быел алар Таиландка җыйналар. Шулай да безнең Татарстаныбызга җитми инде диялар. Шулай инде кире кайтасы бар бит. Монысы белән мин дә килешәм. Клипларын карыйбызмы? Әлбәттә. Киттек. Eyde. Ezgire kaldı. Gelip de gittik. Biləsiz mi maymunlu? Nersek şeyitti? Ha? Hizmet. Устаревшая версия. Иң бұрынғы адам архантроп деп аталған. Алар Африкадан Евразияға таралып, айрым популяцион... Стоп. Biz bunda qısatara kelmedik. İşlerge keldik. Rahim ediniz. Hizmet lagerine. Eğer de mümkün bulsa İkke birge yenekşede Ömür yollarım olsa İkke birge yenekşede Ömür yollarım olsa Canım yarım biriydi Canım yarım biriydi Минем керек синде шулай Эзелеп ярат әле Син мине көрүнәйинде Мин диеп жанат әле Син мине көрүнәйинде Мин диеп жанат әле Жаным ярым бирер Жаным yarım biriydi İki ömürge yenekşede Ömür yollarım olsa İki ömürge yenekşede Ömür yollarım olsa Ramil. Рамиле, Серьезно? бүгін біз дискотека іштірамыз. Миңа бізге келсек ярый ма? Келегіз. Сейчас. Бар нәрсеге де әзермін Минеке болып қалсаң Жаным ярым бірер идім Өмірлік ярым болса Жаным ярым бірер идім Өмірлік ярым болса Егітлер? Қызлар, Canım yarım biriydi Canım yarım
Узган атнада премьера булып киргән җырчыбыз ныклы адымнар белән яңа баскычка күтәрелә. Афәрин. Кем микән ул? Әйдәгез бергәләп ачыклыйк. Игътибар экраннарга. Ниһаят туган илемә кайтып җиттем. Монда шул хәтлем рәхәт. Минем хәлләрем бик яхшы, үзең ни хәлдә? Хәзер 1 минут көтеп тор. Азиз Әхмәтов, без бит синең белән бер мәктәптә укыдык. 7 эшләргә өйдә киттек ял итәргә. Hey, bir егет бар, сөйлейм мен шул хакта. Шул шибәрне күреп мин булдым да хаста. Яныма килеп кызыклар сөйли туктамый да. Һәм миңа яратам дип әйтергә уйламый да. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Димә, яратам да димә, әйтмә. Синнән башка матурлар бар хәтта күктә. Шулардан берсе миңа, син бәхетле бул. Сүзләрем яхшылыкка һәркемгә ачык юл. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Ильяс, нишлисең син монда? Нишләп кичә сменага чыкмады? Ильяс, Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Алдагы җырчыбыз кем? Лилия Биктимерова. Дөрес. Кайда ял итәргә ярата? Мисырда. Әлбәттә. Нинди җыры белән безнең экраннарыбызда? Зәңгәр күлмәкле әнкәй. Каршы алыгыз. Зәңгәр күлмәк текте әнкәй, бер иштән икебезгә бер булыр дип сүзебездә, бер булыр сиребездә. Зәңгәр күлмәкләрдә икән
Koydaydık sulardan Yarakman, enkey yarakman Bugünkü gün şulardan Aşıramaz miken enkey Su buylarına düşsem Enkeyim zenger kulmekli Күңелләремдә исән Ул да зәңгәр, мин дә зәңгәр Парлы күлмәкләр кидек Әнкәй алдан, мин артыннан Икәү сулардан йөрдек Зәңгәр күлмәкләрдә икәү Кайда идек сулардан Яракмын, әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына düşsem Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Зәңгәр күлмәкләр киясе Бер иштән кызым белән Кик балам бу гомерләр Әнкәйле булмый гелән Зәңгәр күлмәкләрдә икәү Кайта идек сулардан Яракмын, әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына düşsәм Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Күңелләремдә исән Раяз Фасихов һәр вакыттагыча лидерлар рәтендә инде ул. Ялларга килгәндә Раяз өчен иң мөһиме диңгез, кояш һәм гаиләсе янында булуы. Ә калганы мөһим түгел. Зәңгәр экраннарыбызда оныттың микән җыры белән Раяз Фасихов. Yaratудан yanıp bitken günler Olsalar da küpten ötkende Bir qaytırsın kebek min üzülüp Seni haman sağınıp kütkende Sen unuttun miken eller mini Yüreğimde haman
Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen ginen itir haber yok Sen unuttun miken ellerimi Yüreğimde haman yangan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen ginen itir haber yok Ötkenlerge geri qaytып bulmay Үзгәртүкләр булмай язмышыны Тик син генә таратырсың кебек Жаным тулы сары сагышны Син оныттың микән әллә мине Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Birge ötken ömürlerini barlap İzlep yürüyüm yaşlı gözleri Sen unuttun miken ellemini Seni kütüp daldı gözlerim Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yangan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yangan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Sinen genen iktir haber yok Dostlar, kimler әле безнең социаль челтәрләренә язылмады, тизрәк кирип язылыгыз. TMTV каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram челтәрендә безне TMTV онлайн исеме буенча таба аласыз. Шулай ук безнең иң кайнар яңалыкларны контакт челтәрендә, YouTube каналында һәм TMTV-ның рәсми сайтыннан күзәтеп барырга мөмкин. Күзәтегез. Oynashıma altınlanır
altın balık, altın balık. Elleğinde minem belen, minem belen. Uyni şulay altın balık, altın balık. Uyni suda, altın balık. Niye şolay uyni iken, uyni iken. Elleğinde minem belen, minem belen. Söyleşirge uyluyum iken, uyluyum iken. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Uyni suda, altın balık. Minga koram eyden ide, eyden ide. Sigenine eyden ide, eyden ide. Dik bezdeşe eyden ide, eyden ide. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Ziyangirovның чит илгә ял итәргә бару хыялы төгәл 2 ел элек тормышка ашкан. Менә бит. Әле кая булмаса да Төркиядә ял итеп кайттык ди Илмир. Bir сүз белән әйткәндә, әй рәхәтләнгәннәр инде малай. Шул кадәр рәхәт булган. Төркиядән кайткач, озак та үтми өченчегә әти булачагын ачыклаган. Димәк, яллары уңган. Клибы да уңган. Карыйк. төсілі, мен сенің төсілі. Ярсы йөрәкләр язлардай хисле. Туя йөрәкләр, туя ул.
digen in yaktı hisne. Sen benim bäxit, men senin bäxit. Irazır yollar yıraktan däşip, yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, bütün jihanaga süyübleşip. Sen benim bäxit, men senin bäxit. Irazır yollar yıraktan däşip, yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, bütün jihanaga süyübleşip. Sen mena kirek, men sana kirek. Birge bulganda dünya tügerek. Sündürmi tutuyuk süyü uşağın, ömür boyuna birge birgeler. Sen benim bäxit, men senin bäxit. Irazır yollar yıraktan däşip, yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, bütün jihanaga süyüleşip. Sen benim canım, men senin canın. Süyü hislerim nurlarda yaktı. İkimiz üçün kütüp alıngan, ortaktan attı, ortaktan attı. Sen benim bäxit, sen benim bäxit, men senin bäxit. Irazır yollar yıraktan däşip, yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, bütün jihanaga süyübleşip. Sen benim bäxit, men senin bäxit. Irazır yollar yıraktan däşip, yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, bütün jihanaga süyübleşip. Yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, bütün jihanaga süyübleşip. Sen benim bäxit, men senin bäxit. Sen benim bäxit. Kilesi jırlı duetimiz için şit iller kirekli. Özümüzün İjmin vodu yaklarında da bik rahat edip kistirip koydular. Mına bit dindi eybet. Ekonomiya, sana gel Maldiv uturavları bora kirek. Bıyıl bizde İjmin vodaga barabız әлі, yemi? Yarı canım. Senin bilen Resey'nin en soğuk şitine de barırga ezirmin. Yara. Nurlu yüzlerinden, nazlı sözlerinden, akıllımdan yazama kuremisin. Yarsı yüreğimini, durmuş yıllarımını, bar dünyamı nurga gömesin. Sen benim sulaşım, göz nurumu koyaşım. Güzelim matturum, Gümüşüm altınım, Xudoy bergan yazmış yüreğim. Sen benim sulaşım, göz nurumu koyaşım. güzelim matturum, Gümüşüm altınım, Xudoy bergan yazmış yüreğim. dünya mattur yemeli, sen bulganga canım, seni yine üzülüp süygenge. Мұңлы жырлы язым, сен бит йөрәк назым,
Сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Мин бәхетле бәгърем, син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерле. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. güzelim matурым, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавышлар бирергә мөмкин бит. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Башканы сөю шатлыктыр. Син әйтәсең мине артык дисең, мин әйтәм аны артык дим. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне гаман кабатлый. Үзе яратмаган сине сөя, син яраткан сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне гаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан сине яратмый. Язмыш белән эш йөрәкне шулай, чәкештерә гыйшык юлында. Бу дөньяны төптү кирәк диләр, эш пешмактан тора бу дөнья. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне гаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган,
Киләсе җырчыбыз Айлин күбрәк хәрәкәтле яллар ярата икән. Шулай да Италия, Франция һәм Венеция якларына ире бик еш алып бара икән аны. Ярар җаныкаем. Әзрәк карлар эреп, җирләр кипкәч, мин дә сине алып барам әле. Авылга, бәрәңге утыртырга. Көлт-көлт сәгатьнең телләре саный мизгелләрне көннәрне төннәрне берәмләп вакыт җитми кала һәр чак көткән чакта озак туктап торган сыман килеп җит җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны гелдә синең белән генә тәмам бөтенләйгә ынтыласым килә бер генәм эрет назлы куеныңда кайнар кочагыңда сөю чагында иркәләп җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны. Нияз Хамашин чит илләрне яратмый, миңа үзебезнең Рәсәйнең яллары күбрәк ошый дип җавап кайтарды. Бик дөрес. Молодец, Нияз. Мин дә синең белән килешәм. Рәсәйдә дә менә дигән ял йортлары бар ул. Урамнары
kilsin miңа davul bulup, şistar tәлі көңіліміні, әріну бұршуларым қауып, kilsin, kili miңа bir naz bulup, kilsin, kili мұңлы жыр bulup, қалсын yürek türlerimi de, eytilmegen sır bulup, kilsin, kili miңa bir naz bulup, kilsin, kili мұңлы жыр bulup, қалсын yürek türlerimi de, eytilmegen sır bulup. Yangırların bilen kilsin, yaltırasın yaşınların, uyat әлі hislerimin, bik yırakta yaşırgenin, kilsin, kili miңa bir naz bulup, kilsin, kili мұңлы жыр bulup, alsın yürek türlerimi de, eytilmegen sır bulup. Yaşların bilen kilsin, yaktırtırmış köklerimini, seni kütüp köpme yıllar, nice asır ötkenimini, kilsin, kili miңa bir naz bulup, kilsin, kili мұңлы жыр bulup, alsın yürek türlerimi de, eytilmegen sır bulup, kilsin, kili miңa bir naz bulup, kilsin, kili мұңлы жыр bulup, alsın yürek türlerimi de, eytilmegen sır bulup, alsın yürek türlerimi de, eytilmegen sır bulup, eytilmegen sır bulup. Liderlarның лидері, Şiberlerinin şiberi. ең мұңлы тауыш иелерінің бірсі. Kızıksındırdık mı? Хәзер үзегез дә күрерсез. Мülsiye. Bütünübüzni büyüdü. Мен бит сені yüreğine yarattım. Yüreğine көзләр kısıp мен özüme karattım. Seni üzülüp süygenlerge yüreğine üşitip, yüreğini yarattım da hazır bulmuş hiç gitip. Yüreğine diye başlar bu dalıp bitti. Sezmey kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratam men yüreğine söyleşem. Yüreğinden külgen bolup oynap gına gülleşem. Yazam sine hatlar matır sözler tüzemin. Men bit yüreği süyen deyip özegini üzemin. Aşanıp da koyarsın sen otursan meni tığlar.
talip bitti. Sezmey kaldım yürü deyip köpme ömürler ötdi. Yüreğine yaratan men yüreğine sileşem. Yürisinden külgen bolup oynap dona kırlaşam. Yüreğine yüreğine sileşem. Şirattan da bizni kim kütüp tura? Aydar Rakipov. Менә Айдарның сәяхәт итәргә вакыты бик юк икән шул. Яңа җырлар, клиплар һәм концертлар өстендә эшли ул. Молодец. Хезмәтенең җимешенә үзегез күз сала аласыз. Tırmışlar ağır. Bir gerekten şu oğul bilen şəhər arasında. Mənə şuna görə mən seni oğul bilen şəhər arasında məsələlərini kilir üçün. Mənə sənə bir iş tapşıram. Davay sen məni başqarıb çıxarsın deyim şanam. Әнеге тоқтадық? Келіп жеттік. Мен мұнда түсіп қалайым міне? Мен бұл ауылға кірмейм. Şaşıp, sıyırlasım kile ıntılıp. Uranlarda adaşasım kile, buran dolağanda kıtırıp. Barı tiksin yılmayasın, unutturup yürek yarasın. Senin bilen barı, senin bilen, bəxtimni kile tabasın. Kıyıp yağmur yağgan şaqta iniş bulup kile ağasın. Var qaygımны, бар dünyamı unutup senin yanına kile barasın. Barı tiksin yılmayasın, unutturup yürek yarasın. Senin bilen barı, senin bilen bəxtimni kile tabasın. Yaratasım kile şaşıp, sıyırlasım kile ıntılıp. Uranlarda adaşasım kile, buran dolağında kıtırıp. Barı tiksin yılmayasın, unutturup yürek yarasın. Senin bilen barı, senin bilen, bəxtimni kile tabasın. Barı tiksin yılmayasın,
Азалия бүгенге топ клип тапшыруында үзенең көндәшләрен бераз уздырып, яңа баскычлар яулый башлады. Иң яраткан иле берләшкән гарәп әмирлекләре андагы чисталыкка, тынычлыкка барган сайын сокланып кайтам ди. Миңа Азалияның фотосурәтләрен карап, кызыгып кына утырасы кала инде. Шаярам әлбәттә. Азалия, без сине чын күңелдән котлыйбыз һәм клибыңны күрсәтәбез. Карагыз. Яңа ел әйдәле үстүрдән, теләкләр телибез күңелдән. Аклыкка күмәле дөньясын, һәр кеше яратып туймасын. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Биштәрен салганда иңенә, ишектән яңа ел күренә. Бәхетле итәр дип кемнәрне, саныйбыз киләсе көннәрне. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Яңа ел яңар сине хисләрне, җылы тойлы ит кишләрне. Бүләк ит бәхетнең җырлысын, сындырма канатларны гысын. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавышлар бирергә мөмкин бит. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Фидус, Рәйсән, мондый җаваплардан ясар алдыннан ныклап уйнадыгызмы? Сезнең бергә тормыш кору теләге чын күңелдәнме? Нык, тату гаилә төзү турындагы уегыз уртакмы? Рәйсән, беренче булып сез җавап бирегез. Әйе. Фидус, сезнең җавабыгыз?
ишетәсең киләме, җаным? Ул шундай сире тылсымлы сүз, хәтта якынлы сүз. Аны әйтәм тик сиңа, тагын. Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңратам. Ярату һәркемгә бирелми, чакырганда килми, килгәшендә китми, җаным. Мең тапкыр гомерем буена, шул сүзне тик сиңа әйтергә дә риза, тагын. Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңратам. Беләсең, синең белән мин шундый бәхетле, чөнки мин яратам, яратам, яратам. Яратам, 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 нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп чалатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңратам. Яратам, яратам. Филүс, сезнең җавабыгыз. Әйе. Урыннарны билгеләдек. Иң яраткан илләрне ачыкладык. Димәк, бүгенге топ клип тапшыруы ахырына якынлаша. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булдык без Гөлназ Һәм Илсур Шәрипҗановлар. Киләсе очрашуларга кадәр Пока-пока. пока-пока.